100 яшьтә дә хәрәкәттә бәрәкәт дип сөенеп, юбилейын каршылый Актаныш 100 яшәре. Пуща авылында гомер итүче Халидә Гәрәеваны 100 яшьлек юбилее һәм биек җиңү көне белән Актаныш муниципаль районы башлыгы Әңгел Фаттахов котлады. Дулкынландыргыч мизгелләр. Киләсе репортажда. Халидә Сәйд Гәрәй кызының туган көне бик җиңү бәйрәмен каршылаган вакытка туры килә. Халидә апаның быелгы юбилее аеруча истәлекле. Үзенә 100 яшь, бик җиңүгә 75 ел тула. Юбилей бүләкләрен 2 дата уңаеннан кабул итте ул. Россия президенты Владимир Путинның, Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановның котлау хаты белән бергә район башлыгы үзенең тәбрикнамәсен, чәчәгөлнәмәсен, истәлек бүләкләрен тапшырды. Bizning rayonimizda 12 so'g'ish veterani qoldi. 600 ga yaqin til veterani bor. So'g'ish bolalarning imkonlari taraf. Shunga ko'ra biz bu yil so'g'ish veteranlari bilan birga til veteranlarining har birisining uyida bo'lib, har birisine bayram kuchlanashlari, bayram qutlovlari berib, har birisining ko'ngli bor yetarli etib uyushtirishga tirishacakmiz. Халидә Гәрәева яшьли партия сафларына кабул ителә. Комсомол секретаре булып эшли. Мәгалимлек хезмәте белән бергә авылда агитация, пропаганда эшендә актив катнаша. Җирле радиодан чыгышлар ясый. Колхозчыларга лекцияләр укый. Гомерлек ярымда мәктәптә чирата. Ире бик ватан сугышы инвалиды, ветеран Касыйм Мирганиев белән Качкын авылында укытучы булып эшләгәндә таныша. Кешеләрне бик яратучан булды. Булышучан булды. Колхоз эшләрендә дә җәй көне булышып йөрде. Һәрбер бәйрәмнәрдә балаларны җырларга, биергә, шигырьләр сөйләргә өйрәтеп, авыл халкына әти белән әни икесе дә алдан бәйрәмнәрдә лекция укыдылар. Аннан соң лекциядән соң кешеләргә, авыл кешеләренә, хезмәтчәннәргә концерт куйды. Биредә 1 ел мәктәптә эшләгәч, яшь укытучыларны Мөслим районы Сәйд авылына укытырга җибәрәләр. Лаеклы ялга чыкканчы шушы авыл сугышы белән яши алар. Сыңыннан Халидә апаның туган авылы Пущага күченәләр. Улы 2 кызы кайгыртуында бәхетле картлык кичерәләр. Хәзер Халидә апа кызы Рәмилә тәрбиясендә. Әнинең әтисе дә 94 яшькә хәтле яшәде. Әнисе дә 97-гә хәтле яшәде. Uzun гомерле алар. Кызы Рәмилә апа әнисенең яшь чагында бакчачылык белән ныклап шөгыльләнүендә искә алды. Былтыр да Халидә апа көздән карырган куакларын утыртырга җир әзерләп куйган. Менә шулай 100 яшендә дә хәрәкәттә бәрәкәт дип бер гасырлык юбилейын каршылый Актаныш 100 яшәре. Фарис Мөхәммәтов, Ләйсән Газизова, Татарстан яңалыклары, Актаныш районы.